biz nişek indi biz özümüz yaşagan jirde tülevli jirlerde jirge tiyiş. Gülnara Zahrettinova 20 yıldan artık Zengərkөл yanındağı bistede yaşayı. Tыюлыкка кіру төләулі була деген хәбәрне ишеткәч аптырап калган. Терәлеп торган урманга кіру өчен акча чыгарып салыргамы ди ул. Mında yaşauşiler bit көп, pensionerlar, Kadış rayon tiresinden mine mında jiriler, abiler, bala şağılar. Аларның бит түләргә возможностьлары юк. 2 yıl içinde Zengərkүлләр танымаслык булып үзгәрде. Монда зур эшләр башкарылган. Менә бу шарлавык иң матур урыннарның берсе. Монда су кыйну өчен табигый ташлардан махсус урын ясаганнар. Анда төшә торган баскычы да бар. Ә инде киемнәр һәм сөлге өчен менә шундый илгечләр дә куйганнар. Бүген яңгырлы, салкын һава торышы һәм эш көне булуга карамастан, шушы гүзәллеккә сокланып йөрүчеләрне очраттык. Александр Кулешов Зәңгәркүлдә су кыйнырга дип кызы белән Екатеринбургтан килгән. Тыюлыкны түләүле итәргә җыйналар дигән мәгълүмат ишеткәч, ул гаҗәпләнмәде. Моңарчы бушка булганына шакката. По части оборудованных мест Татарстанда Зәңгәркүлләр барлыгы турында ишетеп кенә белә идем. Менә кызымның каникулында килергә булдык. Мин мондый урыннар белән бик кызыксынам, су кыйнырга яратам. Мин аны хәзер үк түләүле дип торам. Күпчелек кеше мусор калдыра, алар артыннан җыштырырга туры килә. Зәңгәркүлләр тыюлыгы Казан шәһәр яны урманчылыгы карамаганда, аның үзенчәлеге шунда кешеләр ял итеп йөрсен өчен хәзер бөтен шартлар булдырылган. Архитектура формалар ясала, кешеләр өчен күбесенчә ял итер өчен урыннар күбәя. Зәңгәркүлләр тыюлыгына керүне түләүле итү тәкъдимен Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитетында җиткерделәр. Бу бик әһәмиятле урын. Җир асты сулары юдырып, Карс чокырлары 200 ел элек барлыкка килгән диләр. 2003 елдан бирле ул тыюлык булып санала. 4 года назад, в 2020 году, 2020 елда айрыша саклана торган табигый территорияләр турындагы законга үзгәреш кертелгән иде. Аның нигезендә тыюлыкка кергән өчен кешеләрдән акча алырга мөмкин. Әлегә кадәр мондый чара күрелмәгән иде. Алга таба Зәңгәркүлләр тирәсенә керү түләүле булачак. Сүз зур сумма турында бармый, ул 100 сум дип каралган. Россиядә мондый мисаллар бар, әйтик, бик күпләргә таныш булган Тозлы күлгә керү 380 сум тора. Ярославль өлкәсендәге күл белән хозурлану бер кешегә 300 сумга төшә. Алтай краендагы Зәңгәркүл буенда йөрү 200 сум тора. Пермь краендагы паркка 100 сумлык билет аласы. Белгечләр әйтүенчә, хәзер анда елына 120 мең кеше килә, ә бу исә табигать объектына бик көчле антропоген басым дигән сүз. Аның тирәсен тулаем тәртипкә китергәннән соң килүчеләрнең саны кабат арткан. Түләү халык ташкынын җайга салу мөмкинлеге бирә. для того, чтобы как-то сохранить нам вот этот уникальный объект. Россиянең башка төбәкләрендәге хезмәттәшләребез белән тәҗрибә уртаклаштык. Зәңгәркүлдә җәй айларында кеше бик күп йөри. Ул хәтле халык әлбәттә табигатькә йогынты ясый. Бик әһәмиятле булган бу урынны саклап калу өчен түләүле итәргә булдык. Әлбәттә пенсионерларга һәм башка кешеләргә ташлама карала. Тыюлык тирәсендә яшәүчеләр анда бушлай керә алачак. Шулай ук инвалидларга, хәрби бәрелешләрдә катнашучыларга, ветераннарга, балаларга һәм тагын 20гә якын категориядә кешеләргә ташлама булырга тиеш. Зәңгәркүлләргә керүне түләүле итү мәсьәләсе ел ахырына яки киләсе ел башына каралып бетәчәк. Хәзер документлар әзерләнә. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.